Кичке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кичә хәзер булачак темалар турында. Инвестицияләр җәлеп итү өчен шартлар тудыру буенча Татарстан беренче эшлеккә керде. Санкт-Петербургтагы икътисади форумнан тагын нинди яңалыклар көтәсе? Гөлнас Сайфутдинова. Ни өчен йогышлы авырулар саны кимеми? Гепатит А, гепатит Б, аннары бу тычкан чиры. Сәбәпләрен Шулпан Касымов ачыклады. Шүпрәләнең бакча бистәсендә яшәүчеләр ярты ел сусыз утыра. Су күргән юк инде, су юк бездә дибәте бу. Ни өчен халык шундый чыганактан мәхрүм? Халык проблемасы кайчан шишеләчәк? Шүпрәле районыннан Руслан Кысындинов. Беренче май бистәсе халкы май аенда ни чәчәк исен туймаган. Кая быел шымыртлар исләрен сизеп тә булмады. Монда шундый кошмар исләр тулды бөтен дөньяга. Бистә буйлап аккан канализация суы кая барып тоташа? Гөлүсә Исмәгыйлова белешеп кайтты. Шител компанияләре белән дә уңышлы эшлиләр, эшмәкәрлек өчен дә уңайлы мөхит булдыралар. Төбәкләрдәге инвестиция мөхите рейтингында Татарстан 2нче урынга чыкты. Нәтиҗәне бүген Санкт-Петербургта халыкара икътисади форумда игълан иттеләр. Бу җиңү белән төбәкләрне Владимир Путин котлады. Экспертлар фикеренчә, узган ел Татарстан үз позицияләрен ныгыта алган. Форум майданнарында республика өчен әһәмиятле килешүләр дә имзаланды. Санкт-Петербургтагы яңалыклар хакында Гөлнас Сайфутдинова. Самый стабильный регион в рейтинге на протяжении всей его истории. Инвестиция мөхите рейтингын билгеләү икътисади форум катнашучыларында зур кызыксыну уята. Ел дәвамында 40 күрсәткеч буенча эшмәкәрләр үзләре җавап бирә. Кемгә кайда эшләү җайлы, үсеш өчен шартлар бар. Шуның буенча нәтиҗә чыгаралар. В форуме хочу назвать и поздравить победителей рейтинга 2019 года. Это Москва, Татарстан, Тюменская и Калужская области, Санкт-Петербург. Что касается динамики улучшения, я им тоже поаплодирую. Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендәге делегация кабат игътибар үзәгендә Татарстан, Россия төбәкләре арасында бер баскычка өстен инвестиция мөхите буенча республика 2нче урынга күтәрелеп Мәскәүне куып җитте. 3нчедә Төмән, 4тә Калуга, 5нче Петербург. Я считаю, что рядом с Москвой находиться это уже достойно, поэтому нам надо работать, чтобы не только рейтинг, а отношение бизнеса к власти, оно поменялось. Илнең һәм төбәкләрнең тотрыклы үсеше өчен төп фактор кадрлар. Казанда һөнәрләр буенча узачак дөнья чемпионаты бу юнәлештә җитди мәйдан булып торачак. В августе, как вы знаете, в Казани мы принимаем чемпионат мира по профессиональному мастерству WorldSkills, в рамках которого впервые по инициативе России пройдут соревнования по компетенциям будущего, в том числе по таким направлениям, как машинное обучение и большие данные, технологии композитов, квантовые технологии. Татарстанда 5G технологиясын гамәлгә кертү, Siemens компаниясе белән берлектә Түбән Камада яңа энергоблок, этилен комплексы һәм электростанция төзү, сәнәгатькә югары технологияләр. Таиф компанияләр төркеме белән халыкара килешүләр форумның иң мөһим юнәлеше. Иокагава Электрик СНГ компаниясе белән стратегик хезмәттәшлек дәвам итә. Корпорация җитештергән җиһазларга ташламалар гамәлдә документка Таифның генераль директор орынбасары Руслан Шихабетдинов кул куя. Schneider Electric белән өстәмә килешүне Таифның генераль директоры Альберт Шихабетдинов имзалый. Документ предприятиеләрдәге җитештерүне цифрлаштыру мәсьәләсен үз эченә ала. Мы подписали только последние листы. Без документның соңгы битенә генә кул куйдык, ә килешү үзе бик калын, анда бөтен нечкәлекләр теркәлгән. Аларның белгечләре нинди технологияларга өйрәтәчәкләр, бездә кулланылган технологияны ничек үзләштерәчәкләр. Это самые современные технологии автоматизации. Не ради там какой-то это, а ради повышения эффективности, и для этого нужны специалисты, нужны самые современные проектные решения, самое современное оборудование. Ford транзит машиналарын Алабугада җитештерү дәвам итәчәк. Ford Solis заводында Россиянең яңартылган уртак предприятиесе ачылачак. Бу хакта инвестиция килешү имзаланды. Гөлнас Сайфутдинова, Диня Газалиева, Матвей Шинкаренко, Александр Ярашов, Яңа Гасыр каналы. Республика рейтингында кайсы район беренче урында бара, кайда керемне әйбәт алалар, кайсы район беренче бишлеккә эләгә, Казан белән Чаллы никадәр аска төшкән. Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз.
Бума ютәл, гепатит, ВИЧ-инфекциясы белән көрәш һәм балаларга прививка ясатмау нәрсәгә китерергә мөмкин? Бүген бу сораулар йогышлы авыруларны дәвалаучы табибларның төбәк-ара конференциясендә күтәрелде. Белгечләрне сабыйларына вакцина ясатмаучы әти-әниләрнең карашы борчый. Бу әле яңа проблема һәм тора-бара ул нинди аяныч нәтиҗәләр бирәчәген Чулпан Касыймов ачыклады. Кишечный инфекциялар күбрәк яталар. Кышын грипп, ОРВИ, кенәр җылыткыч ишәк инфекцияләре киң тарала ди табиблар. Республиканың йогышлы авырулар хастаханәсендә эш ел әйләнәсе кимеми. Шулай ук бу ютәл, гепатит, кызамык белән авыручылар елдан-ел арта диләр. Қолдан полга күшә шулай менә ди фруктылардан җумыйлар, фруктларны кулларны җумыйлар кешеләр ди. Урамда күбрәк җөргәч ди отсутствие гигиены. Йогышлы авырулар хастаханәсе 27 районга хезмәт күрсәтә. Һәр пациент монда аерым бүлмәләргә урнаштырылган. Ә биредә коклюш белән чирләүчеләр ята. Табиблар сүзләренчә, әлеге чир белән авыручылар саны арткан. Бу ата-аналарның вакытында прививка ясатмау белән аңлаталар. Вакцинациядән баш тарту мәсьәләсе бүген йогышлы авыруларны дәвалаучы табибларның төбәк-ара конференциясендә дә күтәрелде. Интернет киңлекләрендә прививка ясатуга каршы чыккан агитацияне хупламыялар. Детки заболевают. Балалар йогышлы авырулар белән авырый башлагач, ата-ана хафага төшә. Бу үзләре өчен дә, балалар өчен дә зур стресс. Ә бит Россиядә барлык прививкаларда бушка ясала. Хәзер табибларга йогышлы чирләрнең яңа төрләре белән дә очрашырга туры килә. Аларны күбрәк туристлар алып килә диләр. Башка иллер гражданнар төрле экзотик чирләрен, мәсәлән, әйтик, лихорадка денге, малярия сыман шундый йогышлы чирләрне. Кызамык чире дә читтән керде ди табиблар. Узган ел Татарстанда 12 кеше теркәлгән. Ә балага прививка ясатыргамы, юкмы? Бу сорау инде әти-әниләргә. Мин каршы дип уйлыйм, чөнки баланың иммунитетын кичекенәдән бузып куярга кирәк дип санамыйм. Прививканы обязательно ясатырга. Хәзер төрле чирләр бар бит. Нужно смотреть на ребенка. Если у ребенка здоровье позволяет, то делать это нужно после года. Все прививки по календарю. Прививки нужны. Сакланганны саклармын диләр бит. Шуңа табиблар сәламәтлек турында сүз барганда акыл белән эш итәргә чакыра. Чулпан Касыймова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Татарстан районнарында су проблемасы башланды. Кайдадыр турба яры, кайдадыр басымы җитми. Безнең редакциягә Чүпрәленең бакча бистәсендә яшәүчеләр шалтыратты. Ярты ел сусыз утырабыз диләр. Районда чиста су программасы да гамәлгә ашырыла. Тик ни өчен ул әлеге мәсьәләне хәл итмәгән? Руслан Хөснетдинов белеп кайтты. Су булмагастан тиләкләр белән ташып, менә советский хан заманындагы стиральный машина белән керләр юам. Фәриза Михайлова краннан соңгы тапкыр суның кайчан килгәнен дә хәтерләми. Шуңа да автомат кер машинасы урынына совет шырында эшләнгәнен сарайдан алып кергән. Суны күршеләре өйдә булганда алар кыюсыннан ташый, тик сәламәтлек чамалы су ситмәгәч, яшелчәләр дә шиңеп кенә утыра. Бу колонкадан су киләме? Су юк. Ничә еллар буе су юк инде. Колонканы бикләгәннәр. Монда әкрен әлегә хәле су булды. Былтыр булды. Быел кышы буе су булмады. Хәзер дә юк. Менә 25 майдан соң 31-нә хәле вообще бер атна су булмады. Бакча бистәсе Чүпрәле районының иң яшь бистәләренең берсе. Шуңа да кичкенә сабыйлар булган гаиләләр шактый. Аларга да сусыз тилмергә туры килә. Су күргән юк инде. Су юк бездә дибәте бу. Су машина ярар бар, машина белән центр ягыннан шулай бачуклар белән ташып, нитеп шулай йөрибез. Берәр елны булып алды, ул 14-15 еллардамы булып алды, нормальный җәйкене дә булды. Чүпрәле районында сусызлык проблемасы инде 2010 елдан бирле күзәтелә. Корылык елы шактый күңелсезлекләр алып килә. Узган елның көзе яңгырлар булмау сәбәпле хәлне тагын да катлауландыра. Районда артезиан сулыклар бөтенләй юк. Шуңа да халыкка су чишмәдән махсус торбалар аша килә. Менә бу урыннан бистәгә җибәрелә, әмма биектә урнашкан йортларга суның басымы килеп җитми икән. Суны да җитәрлек күләмдә җиткезеп булмый. Шуның өчен инде менә шусы ратникта без чук державный яндагы ратник дибез инде моны, Капташ. Хәзер бегин секендә 4 чишмә бирде. Анарга суны арттырыр өчен исследованиялар үткәрелә. Без тапкан чишмәләрне шул ук резервуарга килеп таштыру мәсьәләсендә инде эшлибез. Чүпрәледә әлегелектән су проблемасы кискен торган. Ярдәмгә чиста су программасы ярдәмгә килергә тиеш. Хәзер биредә президент программасы тормышка ашырыла. Безнең Чүпрәледән Алёшкин Саплый дигән ерак тигән авыл бар. Ул авылга хәтле безнең трасса килде суныкы. Центрга алып килмәклебез. Ул безнең уйлаган буенча инде ориентировочно
должен соединиться. Яңгыр яумауы хәлне катлауландыра гына шүпрәләр Сабантуйда бергәләп яңгыр теләп бисмилла әйтмәкче һәм әлегә ут күз чыга күрмәсен дип теләй. Шүпрәләр районыннан Руслан Хусайнов, Алмазиятдинов, Яңа Гасыр каналы. Казанның 1 май бистәсе халкы май айында чәйшәк урынына канализация исен исне. Июньдә дә шул ук хәл. Юнтык сулар Урта Кабан күленә ага. Экологлар моның сәбәбен ачыклау максатыннан административ эш кузгатса, халык ватык коллекторның хуҗасы ачыкланганны көтә. Ни өчен комплексны төзүчеләр дә идарәче компаниядә җаваплылыкны үз өстенә алырга теләмәгәнен Гөлүсә Исмәгыйлова тикшерде. Язмыш сынавымы бу ишраклы рәвештә туры килгәнме 1 май бистәсе нәкъ менә май айында сасый башлый. Быел бердәгеләр шымырт, алмагач, канафер чәчәкләре исен бөтенләй тыймаган. Кызганыч моны камера аша тапшырып булмый. Бигрәк тә янәшәдәге йортларда яшәүчеләргә авыр. Юк, кая быел шымыртлар исләрен сизеп тә булмады. Монда шундый кошмар исләр тулды бөтен дөньяга. Исенең каян килгәнен беренчеләрдән булып ачыклаган Асия Даминова шундук чаң суга. Бердән агып төшкән юынтык су туфракка сеңеп кенә калмый, юлга буйлап Урта Кабанга барып тоташа диләр. Ялкынны велосипедта балалары белән йөргәндә менә шундый сасы су акканны күргән идек. Кытышкы хис белән бик каты исле. Безнең бу ага торган су Кабан күленә төшә. 1972 елдан бирле бердә яшәүче Гүзәл Сираҗиеваның әлегедәй хәлне күргәне мондый исне туйганы булмаган. Чиста иде, һәр вакыт чиста су ага иде. Бу беренче тапкыр менә. Коллекторның кайдалыгында күрсәттеләр бүген безгә. Монда яшәүчеләр сүзләренә караганда, пычрак су яңа трак комплексына терәлеп торган әлеге чокырдан ташып чыга. Канализация люгы хәтта капланмаганда. Халык аптырашта. Әлбәттә, бистә халкы тиешле органнарга хат юллаган. Незамедлительно был осуществлен выезд. Безнең инспекторлар хатны алу белән кичекмәстән объектка барды. Агып чыккан судан да, туфрактан да анализ алынды. Аларның ни дәрәҗәдә пычранганын өйрәнәбез. Казан шәһәре башкарма комитетыннан хәбәр итүләренчә, пычрак су чокырына Берег идарәче компаниясе хуҗа. Әлеге торак йортлар караган Берег идарәче компаниясе мәгълүматы буенча узган ел ахырында канализация насос станциясе белән проблемалар килеп чыга. Хәзерге вакытта йортлардан паркинг һәм котельнядан аккан пычрак суны җыя торган коллектор хилафлыклар белән эшли. Пычрак су куесыннан су ташып чыга да бистәдәге җиргә эләгә. Тик идарәче компания бу объект безнең баланста түгел дип бара. Бу инде бүген генә килеп туган хәл түгел, заманында Акбар строй төзүдә дә ул объектларын тик беркемгә дә тапшырмады. Төзүче оешма белән без дә элемтәгә кердек. Алар объектны тапшырдык. Ул идарәче компания карамагында диделәр. Ни генә булмасын, экология министрлыгы инспекторлары алган анализлар бер атнадан әзер булачак. Зыян күләмендә алар саный. Гөлсә Исмәгыйлова, Ренат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Орча районының Яңа Кырлы авылы янындагы басуга машина бәрәңге чыгарып түккәннәре бу күренешкә беренче тапкыр тап булучылар аптырап карый. Җирле халык олаулар килгәнне көтеп тора. 1000 гектар җирдә әлеге культураны утыртучы хуҗалыкта нинди серле бәрәңге бар? Аны кырга чыгарып түгү исрафмы әллә файдамы? Орчада Илдар Сафиуллин булып кайтты. Менә ул социаль җилтердә шау-шу уяткан орча бәрәңгеләре улау итеп басуга түгелгән. Шок катмалы хәл кебек. Шуңа вакыйга урынына юл тоттык. Беренче сорау бу кадәр бәрәңге каян килгән, аны ник түккәннәр? Моны Кырлай хуҗалыгы складындагы сыйфатсыз бәрәңге диләр. Баш-баштаклык түгел, табигый күренеш буларак аңлаталар. Бу безнең сортировкадан чыкты инде. Монда уже бу производствога бара торган бәрәңге түгел. Бу шул тирес урынына безнең басуга, үзебезнең басуга тарат аударылады, шунда таратылып, суқалына дагын, аның өстенә берсәчләренә менә шушы басудагы шикелле, менә монда дагын узан ел шулык бәрәңге. Җирле халык монда бәрәңге чыгарып түккәнне көтеп ала икән. Өемнәр арасында яраклар да шактый диләр. Бу мал туарга, кош-кортларга менә дигән азык. Чебешләргә, хайваннарга бара инде, пешереп бирәбез. Рашкысыннан инде безгә теге зыяны юк дип әйтәм. Монда бәрәңге узак ятмый диләр. Яхшысын шунда ук җыеп бетерәләр, начары чири һәм органик ашламага әверелә. 1000 гектар җирдә бәрәңге җитештерелә торган хуҗалыкта бу гадәти күренеш дип аңлаталар. Басуга чыккан бәрәңге ул артык бәрәңге яки әрәм-шәрәм итү, исраф итү дип аталмый инде. Ну, менә шул отходны бит каядыр куярга кирәк. Ул ватык, җыртык сатыла алмый торган бәрәңге һәм инде ашауга яраксыз бәрәңгене анда каядыр саклау файдалы була алмый. Орча районының данлыклы Кырлай авылы бөек Тукай гына түгел, Татарстанда иң күп бәрәңге җитештерүче хуҗалык булу белән дә данлыклы. Бу язда мәсәлән монда 1000 гектарга якын җиргә бәрәңге чәчкәннәр. Инде калдык пыстык чире башлаган бәрәңгене басуга чыгарып түгүдән кала башка чара калмый. Ул монда ашлама буларак файдалана. Орча районыннан Илдар Сафиуллин, Андерсон Тальцев, Яңа Гасыр каналы.
Алар шүплекләрне чистарта торган җирләрен яшелләндерә, табигатьне саклый. Бүген Казанның 146 номерлы мәктәбендә эко-яз конкурсына нәтиҗә ясадылар. Ул 4нче ел үткәрелә. Максаты табигатьне саклау һәм экологияны яхшыртуга зур өлеш керткән балаларны, мәктәп коллективларын, матбугат хезмәткәрләрен, предприятиеләрне бүләкләү. Аларга рәхмәтен экология министры да җиткерде. Менә бу студент кыз мәсәлән халык контролена язып Казандагы 18 шүплекне чистарттыра алган. Долговлар гаиләсе Чистайдагы ташландык урынны яшел скверга әйләндермәкче. Җирле хакимият ярдәме белән бу проектлар киләсе елда да дәвам итәчәк. 27 апреля организовали субботник. 27 апрель көнне без бу урында өмә оештырдык. Анда бик күп студентлар, мәктәп укучылары, Чистайда яшәүче халык катнашты. Ташландык урыннан сквер ясау идеясе күптән килде. Шәһәрне төзекләндерүгә шул рәвешле үз өлешебезне кертәсе килә. Сез хәбәрләр программасын карыйсыз салдагы минутларда. Иске татар бистәсе буйлап. Ул безнең мәдәниятебезнең бишеге дип әйтергә дә булса, бу бик тә зурайту булмастыр дип уйлыйм. Казанның тарихи өлешендә нинди серләр яшеренгән? Зат Шаймарда. Ботнада Татарстанда сабан туйлар башлана. Шушы уңайдан президент бәйрәм сәламен җиткерде. Күп милләтле Татарстаныбызны дөньяга таныткан бик күп матур бәйрәмнәр арасында сабан туе хаклы рәвештә күренекле урын тота. Шунысы куанычлы, бу бәйрәмдә хәзер төрле милләт һәм дин вәкилләре катнашып күңел ача. Сабан туенда гадәттәгечә иң алдынгы авыл хезмәтчәннәрен уллыйбыз. Аларның урыны майдан түрендә. Гаиләләрегезгә исәнлек, саулык, бәхет, иминлек һәм муллык телим диле Рөстәм Миннеханов котлавында. Республиканың 78% халкы сайлауга барырга җыена. Моны Татарстанның иҗтимагый фикер фонды ачыклаган. Май азагы июнь башында алар 1528 кешене сораштыра һәм 80%ка якын кешенең сайлауга барачагын билгели. Респондентларның 46% тавыш бирергә әлбәттә барачакбыз дип белдергән, 31% әлегә төгәл белми, сораштыруда катнашучыларның нибары 1% гына җавап бирә алмаган. Татарстанда сайлау кампаниясе башланды. 8 сентябрьдә Дәүләт Советына яңа чакырылыш депутатлар сайланачак. Үз сүзләрен тәкъдим итүчеләр һәм партияләрдән документлар 24 июньнән кабул ителә башлый. Аларны бер ай дәвамында тапшырырга мөмкин. Кандидатлар исемлеге 2 августка әзер булачак. Барлыгы 100 мандат. Аларга дәгъва кылучылар дебатларда да катнашырга тиеш. Бушлай эфир вакыты барлык кандидатлар һәм партияләргә тәкъдим ителәчәк. Тавыш бирергә килгәндә гражданнар ул көнне кайсы урында була, шунда сайлыйлар. Әмма алдан гариза язып, бу хакта алдан хәбәр итәсем. Киләчәктә электрон рәвештә тавыш бирү мөмкинлеге дә карала. Хәзер менә бу выборларда, сайлауларда Мәскәүдә эксперимент бара, уже электронное голосование буенча. Анда уже менә алалар тоже бер участок Мәскәүдә. Анда, значит, шул мобильный избиратель буенча халык шунда должен прикрепиться. Анда уже бармыйча можно проголосовать. Йөрергә сәламәтлек, көтәргә сабырлыгы калмаган Казанда яшәүче инвалид үз фатирында гына утырырга мәҗбүр. 2013 елда аның аягын кискәннәр. Операциядән соң йөрү өчен махсус аяк кием ала алмый, социаль иминиятләштерү фонды вәгъдә генә итә диләр. Инвалидның хатыны бүген депутатларга мөрәҗәгать итте. Нормальная семья, обычная. 6 ел дәвамында Евгения Заславская инвалид иренә махсус аяк киеме алу өчен аягына мөрәҗәгать итмәгән. Ирнең аягын кискәч, табиблар хәрәкәтләнү өчен җайлы булган ортопедик җайланма кирәк булуын әйткән. Оннан башка йөрергә ярамый диләр. Обращались в региональное отделение фонда. Түбәгәрә социаль иминиятләштерү бүлегенә мөрәҗәгать иттек. Алар безгә һәр чак вәгъдә итәләр. Ләкин хәзергә кадәр махсус аяк киеме юк. Оннан башка йөрергә ярамый. Аның 5 ел урамга чыкканы юк. Нәтиҗәдә вәгъдәләр буш сүз булып кына кала, сабырлык соңгы чиккә җитә. 6 ел дәвамында бер тапкыр да урамга чыкмыйча өйдә утырырга мәҗбүр булган кешенең хәле тагын да начарлана. Хатыны соңгы өмет белән Бердәм Россиянең кабул итү бүлегенә килгән. И у него за это время уже вторая нога деформировалась. Вообще он у меня очень больной человек. Почему? Я взяла этот вопрос в работу. Мин бу мөрәҗәгатьне кабул иттем. Махсус аяк киеме белән тәэмин итсеннәр өчен барысын да эшләячәкбез. Бәлки башка төрле безгә билгеле булмаган сәбәп бардыр. Тагын да озак көтәргә туры килсә, үзебез модди ярдәм күрсәтәчәкбез. Нинди сәбәп белән аяк киеме инвалидка килеп ирешмәй, гомумән ул бирелергә тиешме? Без бу сораулар белән Татарстандагы социаль иминиятләштерү фондына мөрәҗәгать иттек. Заславский әлегетер аяк киемен җитештерү буенча дәүләт контрактына кертелгән, исемлек җибәрелде. Тәэмин итүчеләр Владислав Адольф улы белән элемтәгә кереп аяк үлчәмен алды. Аяк киеме килгәч, ул тернәкләндерү җиһазлары белән тулысынча тәэмин ителәчәк. Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.
Георгий Тосмасы хәтер сондыгы җиңү агачы һәйкәл һәм тагын 2000-нән артык проект 15 апрельдән 9 майга кадәр Татарстан буйлап җиңү адымнары чарасы уза. Бөек җиңүнең 74 еллыгына багышланган әлеге проект җитәкчеләрен бүген Дәүләт Советында да бүләкләделәр. Залда мәктәп укучылары һәм Татарстанның балалар оешмасы әгъзалары. Проектка 27 районнан 153 мәктәп үз өлешен керткән ветераннар белән очрашу, тарихи урыннарны төзекләндерү белән беррәттән электрон хәтер китабы булдыру буенча да эшлиләр. Сугыш елларында гаилә фотохроникасы проекты инде 7000-нән артык фото туплаган. Безнең отряд волонтеры Победы 20 сентябрьдән 18 елдан бирле эшли. Миңа бик ошый булышырга ветераннарга, биләргә, бабайларга. Зур проект җибәрдек. Быел диктант яздылар җиңү турында 18 яшьтән югарырак инде. Без теләр идек, мәсәлән, тәкъдим иттек, шушы безнең балалар арасында да шушындай җиңү диктантын җибәреп белергә иде безнең балаларыбыз беләме җиңү турында. Ул чор турында нәрсә беләләр? Бик әһәмиятле булыр дигән фикерне әйтәсем килә. Иске Татар бистәсе буйлап бүген тарих белән кызыксынучылар Казанның үткән чорлар серләрен эзләде. Дәүләт архивы комитеты чираттагы тарихи бранч чарасын үткәрде. Бер гасыр элек татарлар Казанда ничек яшәгән? Бүген Иске Татар бистәсе мәдәнияткә йогынты ясыймы? Һәм ни өчен яңа Татар бистәсе тарихчыларга кызык түгел? Бу хакта тулырак Айзат Шаймарданов. Хорошие люди, точнее не люди, а дивы конкретно. А дивы это такие большие великаны огромные. Тарихи бранчның җыелу урыны Камал театры яны һәм Кабан күле. Бу очраклы түгел. Бер гасыр элек кенә әле монда бөтенләй башкача булган. Менә бу чатта 4 инҗилче чиркәве торган. Все, кто, значит, помнил еще пророк, видел его, прочитали, сказали. Иске Татар бистәсе буйлап экскурсиягә татарлар да, читтән килүчеләр дә күп җыелган иде. Аларга бер гасыр элек татарларның ничек яшәве кызык. Мин пенсионерка карарга килдем. Күп нәрсә эшли, нәрсә димәк. Ну, бигрәк тә мәчетләр инде, естественно. Марҗани нәрсә ашамый, әйтми калырга мөмкинме? Күп нәрсә ашамый. Күл буе мәдрәсәсе Гаиз Хакый, Садри Максуди, Муса Бигиев, Галиәскәр Камал кебек шәхесләр укыган җир. Иске Татар бистәсендә һәр адым тарих сыман. Янда гына Әхмәт бай, аннан Апана йортлары. Экскурсияны алып барган Илдар Шафыйков бер гасыр элек көнбатыш тәэсирендә яшәгән татарлар тормышы турында сөйли. Вот такой вот клуб, в котором как бы тоже сидят дядечки и тетечки, которые танцуют под граммофон и под музыку живую. Безнең экскурсия ул күбрәк конкурсларында. Шу үзен ничегәндә хәл иткән, аларның халәтләре үзләрен кем итеп тотканнар һәм шушындый зур кешеләр, абруйлы кешеләр белән аларга янәшә торган ничек булган икән дип. Иске Татар бистәсе тарихи серләр дә саклый. Үткәннәр белән кызыксынучылар өчен генә түгел, профессиональ тарихчыларга да. Иске Татар бистәсе 16 гасырның 2нче яртысыннан яшәгән башлый. Һәм кызганычка каршы, менә аның тарихын яктыртучы материаллар күп түгел. Алар күпләп шул 19 гасырдан башлана. Аңарчы нәрсәләр булган, ничек яшәгән, менә анысы әлегә кадәр бик әз өйрәнелгән. Тарихи бранч Юнусов мәйданы белән тамамланды. Бу Иске Татар бистәсенең мәркәзе булган. Шушында ук Тукайны да соңгы юлга озатканнар. Айзат Шаймарданов, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Утта янмый, суда батмый торган техника бүген Казанның 1000 еллык майданында мото һәм квадроцикллар узышы ачылды. Катнашучылар илнең төрле почмакларыннан килгән. Каршылыклар һәм кискен бурылышлардан гына торучы спорт төре турында Раила Вәлиуллина. Шәһәр үзәгендәге тынычлыкны көчле мотор тавышы боза. Техник спорт түрен яратучылар Казанның 1000 еллык майданында. Алексей Муравьев кичкенәдән мотоцикл белән кызыксына. Балачак мавыгын төп һөнәр итеп сайлаган, инде 20 ел автоспорт белән шөгыльләнә. Родители говорят, что родился с бензином. Әтиәнием кан урынына бензин белән тудың сындиләр, машина яныннан тартып ала алмыйлар иде үземне. Сыктывкар, Казан, Астана, Лениногорск, Мәскәү һәм Казан барлыгы 20гә якын шәһәрдән килгән техника көчне сырга әзерләнә. Мәсәлән, әлеге квадроциклның тизлеге 130 км/сәгатькә кадәр җитә ала. Әмма ләкин шартлар буенча ул шикләнгән. Бары тик 120 км/сәгать тизлек белән генә узышырга ярый. Мототехникага исә тизлек шикләве сәгатенә 140 км. GPS навигаторлар тыелган. Карта буенча гына барасы. Юлдан тай булсаң, штраф сәгатьләр өстәлә. Әмма каршылыклардан курыкмыйлар. Настроение огонь. Узышларда катнашырга барлыгы 50 экипаждан гариза килгән. Татарстан данын шуларның 16-сы яклый. В этой гонке для нас действительно очень много значит. Бу узышта җиңү безнең өчен бик мөһим. 600 км сузылган юлны иртәгә Лаеш районы Шәле авылында узачаклар. Керү ирекле. Киләсе этап Карелиядә 26-28 июльдә үтә. Раила Вәлиуллина, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Бүгенгә менә шундый хәбәрләр иде. Уңышлар сезгә һәм Яңа гасыр каналында гына булыгыз.
Исәнмесез, эфир үз эшен һава торышы белән дәвам итә. Данил Мастерда яңа акция. Июнь айында гына шкаф купега заказ биргән очракта комод бүләккә. Белешмәләр өчен телефон 2-167-166. Казан Восстание урамы 23-нче йорт. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыш Бөгелмә Бауласына кайда алмашынучан болытлы һава 23 градус җылы. Төньяк көнчыгыш Түбән Кама Актаныш Лабугада кояшлы һәм явым-төшемсез. Температура 23 градус. Төньякта Минзәле, Әгәрче Менделеевскида аяз булачак, явым-төшемнәр көтелми. 23 градус җылы. Төньяк-көнбатыш Орча, Кукмара Балтачта кояшлы явым-төшемнәр булмый. 24 градуска кадәр җылы булачак. Болгар Бош Үпәрәледә аяз һәм коры, температура 28 градус. Үзәктә Чиста Нурлатау Субайда синоптиклар кояшлы көн вәгъдә итә. Явым-төшемнәр булмый, температура 24 градус. Алда көннәрдә дә эссе һәм коры. Биотек компаниясе Санатон табигый дару үләннәре комплексын тәкъдим итә. Санатон эмоцияләрне контрольдә тотарга ярдәм итә һәм йокыны да рәткә сала. Сильное напряжение, тревожность. Комплекс натуральных лекарственных трав «Санатон» обеспечит контроль над эмоциями днем и восстановит сон ночью. «Санатон» – соната ваших эмоций. Доктор Оска умыртка баганасы һәм буыннар авыруының иң авыр төрләре белән мөрәҗәгать итәләр. Без операция ясаудан һәм протез куюдан 30 меңнән күбрәк пациентны коткарып калдык. Доктор Оска килегез, авыртусыз яшәүнең җиңел икәненә инаныгыз. Доктор Оз федераль шелтәрне медицина үзәге операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 10 меңгә якын операцияның кирәге калмый. Башкалабыз Казанда да кояшлы явым-төшемнәр булмый. 24 градустан 26 градуска кадәр җылы. Төньяктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы Төркемеш баганасының 761 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырма чыдамлылыгы түбән саклана. Җирнең магнит кырытыныч. Әлегә менә шулар. Сезне һава торышы белән Альбин Хәбибуллина таныштырды. Ял көннәрегез уңышлы һәм файдалы үтсен. Сау булыгыз.